Чӑваш чӗлхи пурчухне тӗнче пӗтмейнде. Кода мумелис, истяну И туған тіл, и матур тіл, әткәм әнкәмнең тілі. Исәнмесез, сіз Татарстан 24 каналында туған тіл тапшыуын қарайсыз. Сізнің білән Гүлүсә Сыңғатуллина. Бүгінгі тапшу Қозанның үзәгендә урнашқан иске татар бистәсе. Оның түзілу тарихы, бистә белән бәйле шәхесләр һәм андағы тарихи мәдәни һәйкәлләр хакында. 1998 елда Казан шәһәре үзәгенең милли, мәдәни мәгърифәт, һөнәрчелек һәм сәүдә традицияләрен торгызу максатларында иске татар бистәсе дигән тарихи мәдәни туюлык булдырылды. Аның белән идарә итү өчен префектура оештырылды. Бүгенге көндә ул Казанның тарихи үзәге, татар халкының мәңге саекмас рухи шишмәсе булып тора. Тыюлык 88 гектар мәйданны били. Ул үз эченә 18-20 гасырларга караган 70-тән артык тарихи һәм мәдәни истәлекле һәйкәлләрне берләштерә. Шуларның 6-сы федераль, 27-се республика дәрәҗәсендәге әһәмияткә ия. Бистәнең тарихына да күз салыйк. Ул 1552 елда Явыз Иван Казанны яулап алганнан соң төзелә башлый. Патша фәрманы буенча Казанның үзәгендә татарларга яшәргә рөхсәт ителми. Оларга Кабан күле артындагы сазлыклы урыннан җир бүлеп бирелә. Теләгән кеше шунда йорт җиткереп керергә тиеш була. Шул рәвешле 16-нчы гасырда татар бистәсе калкып чыга. Беренче мәлдә татарларны кысыркласалар да, вакыт үтү белән дөньялар үзгәрә. Көнбатыш цивилизациясе йогынтысында Русиядә аз-маз гына булса да демократия чаткылары үзен сиздерә башлый. Тынгы белмәс, булдыклы татар халкы да бу форсаттан файдаланып калырга тырыша. Бистәдә әкренләп сәүдәгәрләр йортлары, мәчет, мәдрәсәләр төзелә. Халык үз мәйданнарын кырып зәркән эше, баш киемнәрен тегү белән шөгыльләнә. Көн күреш кирәк яракларын җитештерә башлый. Яңа урында тормыш әкренләп җайлана. Вакытлар үзү белән бистә шәһәрнең иң бай өлешенә үрлә. Игътибарны үзенә җәлеп итә башлый. 17-18 гасырлар дәвамында бистә татар милли сәнгатенең оазисына үрлә. Мәшһүр Казан ювелирларының даны нәкъ менә шушы чорда тарала башлый да инде. Аларның югары сәнгати кануннарга туры китереп иҗат иткән эшләрен Русиядә генә түгел, Европа һәм якын көнчыгыш илләрендә дә бик теләп алалар. 19-нчы гасырда инде бистә татар халкының дини һәм иҗтимагый үзәге булып таныла. Сәнәгать, сәүдә алга китә. Киләсе сюжетыбызда гаҗәеп татар бистәсенә сәяхәт итәрбез. Җәй айларында табигатьнең матур чагында Татарстанның милли музей хезмәткәрләре белән экскурсияләрдә еш йөрдек. Шул тарихлы Казаныбызда игътибарга лаек урыннар байтак. Тик иске татар бистәсе миңа калса, милли рухлы, татарлыкны чагылдыручы төп урындыр. Бу бакчага юкка гына килмәдек. Татар бистәсенең пишән базары нәкъ менә шушында булган. Габдулла Тукайның пишән базары Яһүд яңа Кисекбаш дигән поэмасындагы юлларны искә төшерәбез. Иртә белән кайнамакта бу базар. Кайда баксаң, шунда тулган сәүдәгәрдей. Ул шулай ук дәвам итеп килдем иртән шулай. Пишән базарына шунда азык таптым язарым. Чынлап та пишән базарын Тукай шикелле итеп сүрәтләгән бүтән шагыйрь юктыр. Кызык, ниндирәк булган икән ул пишән базары? Кайчан барлыкка килгән? Ни өчен ул мондай атама ирткән? 1552 елда Казанны Явыз Иван алганнан соң менә шундый бер легенда җыри, риваят җыри. Ул татарларга Кремль ягында, Кирмән ягында яшәргә рөхсәт итмәгән. Һәм кайда яшәргә дигән сорауга килеп туктаганда, менә сезгә место, вот вам место дигән. Местаны инде татарлар үзләренчә бистә дип атап йөртә башлаганнар. Бусы инде шулайдырмы, юктырмы, ләкин күп экскурсоводлар һәм тарихчыларга да аларга кушылып, нәкъ шул турыда сөйлиләр. Татар бистәсе, иске татар бистәсе нәкъ менә шушы җирдә башланып китә. Һәм татар бистәсенең сәүдә үзәге булып пишән базары тора. Бүгенге көндә бу урыннарда борынгы пишән базарын хәтерләтүче бер генә нәрсә дә юк. Монда бакча урнашкан, казанлылар аны Киров бакчасы дип атап йөртә. Нәрсә булган соң, менә бу фонтанга хәтлек, бу бакчага хәтлек. Монда чынлап та кайнап торган базар булган. Менә
bu ягында аның атлар сатканнар, бу ягында аның пишен сатканнар ул атларга. Монда еракта түгел, шушы тирәдә генә күл дә булган, ләкин инде ул вакытта теге ЖКХлар начар эшләгәндер инде. Алып китүче булмаган, килә бөтен чүпне шушы күл тирәсенә ташлый торгач, күл күмелеп тә киткән. Соңга таба монда инде 1552 елдан соң икенче төрле булып үзгәреп китә. Монда базар ул вакыттагы шикелле булмый, ләкин базарның лавкалары алар әле сакланып калалар, нәрсә саталар, пишен белән атлардан тыш. Монда шулай ук көнчыгыштан килгән товарларны, монда нәрсә генә тапмыйсың, комганнар, шушында ук комганнарны ясыйлар, китаплар, тәмле әйберләр. Монда көнчыгыштан килгән матур материаллар, хан, атлас дигәнне нәкъ менә моннан гына табырга мөмкин булган. Менә шулай итеп, пишен базары ул революциягә кадәр әле пишен базары һәм чын базар булып кала. Пишен базары урнашкан урамның рәсми исеменә килгәндә, ул Мәскәү урамы дип аталган. Биредә Мәскәү кәрәмәтчеләре гыйбадәтханәсе булганга, шундый атама бирелгән. Тарихи мәдәни һәйкәлләр татар бистәсенең тулы бер кыяфәтен тудыра. Мәсәлән, Юнусов Апанаевлар, Шамил, Мәрҗәни, Каюм Насыри һәм Шамил Юсупов йортлары. Саны китсәң, исемлек шактый озын. Ләкин иске татар бистәсендә татар архитектура үрнәкләрен караудан тыш, үзенчәлекле атмосферадан да ләззәт алырга мөмкин. 19-нчы гасырда бистәдә шәрек клубы эшләп килгән. Монда танылган шагыйрьләр үз шигырьләрен укыган һәм беренче татар спектакльләре куелган. Биредә дөнья күләм танылу тапкан Апанай, Зәңгәр, Галиев, Бырнай, Нурулла мәчетләре төзелгән. Татар шагыйре Габдулла Тукайның әдәби музее, мәгърифәтче татар галиме Каюм Насыриның музей йорты, Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры һәм Татар утары кунакханә ресторан комплексы иске татар бистәсенең бизәге булып торалар. Татар утары комплексы исә үз эчендә татар көнкүреш музее, халык һөнәрләре галереясы һәм сувенирлар кибетен берләштерә. Бистәдә гаҗәеп үзәкләр дә бар. Мәсәлән, кунакларны Чәкчәк музее үзенә дәшә. Бирдә татлы шәрык ризыклары белән чәй эчәргә һәм татар милли ашларын борынгы рецептлар буенча әзерләү серләренә төшенергә мөмкин. 19-нчы гасыр иске татар бистәсенең тагын бер асыл бизәге ул Пишен базары. Пишен базары Русиянең Европа өлешендәге иң зур көнчыгыш базары булып саналган. Ул вакытта ук инде шәһәрнең бу өлешендә 11 күн заводы, 11 сабын заводы продукция җитештергән, йөзләгән кибет эшләгән. Мәрҗәни мәчете 18-нчы гасыр һәйкәле. Ул Екатерина II-нең шәхси указы белән беренче таш мәчет буларак халык акчасына төзелә. Әлеге мәчет бер кайчанда ябылмый. Мәчет төзелгәндә манарасы артык биек дип патшабикәгә доноста язалар хәтта. Ул исә гадел хөкем йөртә. Мин мөселманнарга төзелеш өчен урынны җирдә билгеләдем. Күккә таба алар үзләре теләгән кадәр күтәрелә ала. Чөнки күк минем биләмәмә керми дип җавап бирә. Иске татар бистәсенең бүген безгә таныш булган архитектура мирасы нигездә 18-19 гасырга карый. Бистә шушы вакыт аралыгында формалашып беткән була. Ул чакта аның төп урамы Зур Екатерина исемен йөртә. Хәзер исә әлеге урам татар халкының бөек шагыйре Габдулла Тукай исеме белән атала. Экскурсия безнең дәвам итеп, иске татар бистәсенең илгәре урнашкан урамнары буйлап ары киттек. Менә без хәзер сезнең белән Париж коммунасы һәм Мәскәү урамнары чатында басып торабыз. Элекке заманда Париж коммунасы урамы, әле ул Пишен базары урамы дип аталган. Инде Мәскәү урамы турында беләбез. Мәскәү урамында безнең бик кызыклы шәхесләребез Карл Фукс яшәгән, Муланыр Вахитов белән бәйле бу урам һәм бу урамда күренекле Амур кунакханәсе. Амур кунакханәсе бөек татар шагыйре Габдулла Тукайның соңгы торган урыны ул. Нәкъ менә шуннан инде ул. Ул турыда безгә галимнәр әйтеп бетермиләр. Үз аягы белән барды микән, извозчикка утырып барды микән, үзенең соңгы сәяхәтенә чыга, Клячкин хастаханәсенә, Амур кунакханәсеннән китә. Соңгы аның гомере узган урыннар. Париж коммунасы урамы. Бу урам буйлап инде
Клячкин хастаханасыннан Абдулла Тукайны соңгы юлга узаталар. Бөек шагыйрыбыз Казанга килгәч урнашкан беренче кунакханәдә шушы урамда. Сарай кунакханәсе дип атала ул. Бинасы да сакланып калган. Шулай ук Париж коммунасы элеккеге Пишән базары урамы әле Сара Садыкова исеме белән дә бәйле. Менә шундый бер көннәрдә Сара Садыковның әтисе, әнисе ул йорт сакланып калмаган дусларына, туганнарына кунакка киләләр. Һәм Сара Садыкова дөньяга шул йортта килә. Һәм дә Пишән базары белән бәйле Пишән базары мәчете. Александр Иванович Песке безнең ул вакытта татарларның үз архитекторлары булмаган, Казанның әле профессионал архитекторлары да булмаган, Петербургтан килгән архитектор эшли. Бу мәчет безнең иң борынгы, иң кызыклы мәчетләрнең берсе. 19 гасырның уртасында салынган Булгар мәчетләренә ошатып сөйлиләр. Иске татар бистәсендә игътибарны җәлеп итүче тагын бер бина Болгар кунакханәсе. Ул үз чорында мәдәни үзәк ролен башкарган. Болгар кунакханәсе Габдулла Тукай, Габдулла Кариев исемнәре, Ахмад Хади Садри исемнәре белән. Монда төрле газеталарның, журналларның редакцияләре урнашкан. Һәм менә бу йортның янәшәсендә генә иң беренче татар исламия китапханәсе. Бу китапханәгә 1906 елда ачылган вакытта Фатих Әмирханнар, Тукайлар, Галиәскәр Камаллар йөри. 12 мең кеше. Инде 10 елдан 2 тапкыр арта анда йөрүчеләрнең. Совет власты заманнарында монда музей китапханә, Восточный музей библиотека дигән әйбер ачыла. Һәм анда безнең Галиябануларның авторы Мирхәйдәр Фәйзи китапханәче булып эшли. Аңлавыгызча, бу урыннарда электә тормыш кайнаган, бүген дә гөрләп тора. Кызык, киләчәк буыннар бистә хакында ниләр сөйләр? Ничек искә алыр икән? 19 гасыр иске татар бистәсен хаклы рәвештә мәгърифәт үзәге дип тә йөртәләр. Бистәдә 11 уку йортында шәкертләргә белем бирелгән. Шулар арасында бөтен Русиядә дан тоткан Мөхәммәдия мәдрәсәсе дә бар. Шактый гына күренекле язучыларның, шагыйрьләрнең, мәгърифәтчеләрнең җәмәгать эшлекләре һәм дин әһелләренең исеме бистә белән бәйле. Алар арасында Шихабетдин Мәрҗани, Каюм Насыйри, Габдулла Тукай, Фатих Әмирхан, Галиәскәр Камал, Карл Фукс, Николай Лобачевский, Александр Пушкин, Федор Шаляпин бар. Бистәдә яшәүче татар сәүдәгәрләре һич тә русларныкыннан калышырга теләмәгәннәр. Үзләренә купшы йортлар җиткереп кергәннәр. Шундыйларның берсе Шамил йорты. Төзелеш күзлегеннән караганда, ул урта гасыр Европа архитектурасы катнашмасын тәшкил итә. Архитектура элементлары милли зәвык кагыйдәләренә һәм традицияләренә шактый яраклаштырылган. Шуңа күрә үтә милли итеп кабул ителә. Әйтерсең лә Тукай музее өчен махсус төзелгән. Казан татарларының традицион йорты гадәттә квадрат рәвешендәге 4 почмаклы бурадан күтәрелә. Аңа тактадан җиңел янкырма беркетелә, булдыр ясала. Йортлар утарның эченә салына һәм тоташ кыйма белән әйләндереп алына. Кайбер галимнәр моны ислам дине кануннары белән аңлатырга тырышалар. Имеш, бу хатын-кызларны чит күздән саклау өчен эшләнгән. Әмма йортның түргә урнашу Булгардан ук килә. Һәм ул беренчедән хәрби максатны күздә тотса, икенчедән хуҗалык итү уңайлыкларын исәпкә ала. Татар милли архитектурасында капка үзенә бер айрым урын тота. Капка утарның йөзе, хуҗаның горурлыгы. Хәер, капка татарда архитектура элементы гына түгел, еш кына фәлсәфи таш ролендә үти. Иске татар бистәсендә шундый тарихи капкаларны да күрергә мөмкин. Әйткәнебезчә, ул чорда руслар белән татарларны Кабан күле айырып тора. Казанда шушы ике зонаның, ике стильнең бергә яшәве, үзара яраклашуы шәһәрнең тышкы күренешенә ниндидер сихрилек өсти. Ап-ак Кремль, мәчет манаралары һәм чиркәү бүрекләре. Казанны сәяхәтчеләр еш кына көнчыгыш гүзәле, Идел буе баш каласы дип атыйлар. Казанның bir indi җәяүләре генә йөри торган урамын беләсез, Бауман урамы тагын икенче, ансы инде татар бистәсенең иң матур урамы Каюм Насыйри, элеккеге Захарьевский церковь исеме белән аталган. Менә бу Татарстан урамы һәм
Kayum Nasri uramı, medeni üzəgin kürdük, səudə üzəgin kürdük. Hayda yaşayanlarsın mene bu Tatar bayları, Tatar səudəgərləri, Tatar oligarxları, aristokratları. Mene Tatarskaya Rublyovka ol Şəhabuddin Mərcani hem Kayum Nasri uramları. Benim artımdağı yurtlarga itibar etdiniz. Apanayevlarını biləbiz, Akçurinlarını, Apakovlarını, Yunusovlarını biləbiz. Əli tağın bizning bir şunday bik boy kişimiz 3 milyonga yakın anın akşası, milki bulgan bu bizning Kazakovlar, Kazaklardan kelip çıkkan familiya. Muhammadjon Nazir ulu Kazakov Qozonning birinchi gildiya savdogari. Yoshligida Qozonga kela, boylarda yordamchi bo'lib ishlaydi. So'ngroq sotuv bo'yicha o'z ishini ocha, hamonlavig'izcha boyib ketdi. Tatarning eng belgili savdogarlarining birisine o'rili. Bu familiyani iştəbiz. Mullanur Vahitovning praded, ənisinin babayı ol Kazakov. Hem şulayıq Bulgar, qonaqxanasını öz vaxtında satıb alğan. Mənə biz turğan bu uramda ul məşid saldıra, Kazakov məşidi. Bu məşid 100 yıllab xizmət etdi. Əminə 1975 yılda Tataristan uramını kengeyte başlayırlar. Bizim bitinde Tataristan Port Pitimarey 5 dengizden kelgen mında diplomatlar tuktay. Mənə bu uramını kengeytkende tramvay yollarını da alıp taşıyırlar, mındağı skverlarını da alıp taşıyırlar. Hem Kazakov məşidi de şulay sütüle. Ne güzaldığızga getirgiz əli. Ol yurtundan üzü isimindəki məşidini görüp turğandır. Onun hazır nəsil davamçıları, onlar üzlərin mırzalar deyip sanıylar. Onun nəsil davamçıları bu məşid turunda əli hamanda iske düşürərlər. Eski Tatar bistəsinin nuru, tarixi, milli mirası ol Mərcani məşidi. Onun bilen de yakınanıraq tanışıq əli. Benim artımdağı yurt bu Şəhabuddin Mərcani yurtu. Nəqşi yurtda turğan, hem 50-100 metr ondan yakınlıkta, iraklıkta Mərcani məşidi. Bu Mərcani məşidi turunda legendalarda, dürüst sözlerde, türlü galimlərinin yazğanları da bik köp. Əbi Patşa ismi bilen bəylənген, mənə o Qazanğa kelgen, hem veroterpimist turunda, hazır indi tolerantnost deb atırlar, ukaz, kim nindi dinde öz dinin tutsun degen ukaz çıgarak. Bu indi bizning Qazan müsülmanlarına bik de ışıy. Demek 1552 yıldan soň jemirilgen məşidlerini turguzurga mümkin, yana məşidler salırga mümkin. 52 yıldan birgine taş məşiddə salınmay. Hem Qazanda, Qozan şəhərində eng birinci taş məşid, ol Mərcani məşidi, Yunusovlar məşidi, Əfəndi məşidi deb də yürtələr.Əni üçün Mərcani məşidi bizning xalqda bilgili. Çünki İmam Xatib olub, uzaq yıllar boyu Mərcani dura. Mərcani məşidi şunun bilen de özünçəlikli. Onun hazırgacha bir günə küngə də yabılıb turğаны yox. Bundan soң da onun ишекләре һәр кем өчен һәр вакыт ачык булсын. Мәркәзебезнең тарихи үзәге булган Иске Татар бистәсе серлелеге, үзенчәлеге белән һәр кемне җәлеп итеп тора. Бер тапшыру кысаларында гына бистә белән танышып бетү әлбәттә мөмкин түгел. Кызыклы сәяхәтебезне киләсе тапшыруларда дәвам итәрбез. Шушының белән тапшырубыз ахырына якынлашты. Без бүген Казанның үзәгендә урнашкан Иске Татар бистәсе, аның төзелү тарихы, бистә белән бәйле шәхесләр һәм андагы тарихи мәдәни һәйкәлләр хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чаваш челги бурчухне, тынже путмейді. Куда мумелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.